София Губайдулина – бүтін дүнияға белгілі композитор. Шистай шәһәрінде татар зиялылары ғайләсендә туа. Бала шағынан оқ музыка білен қызықсына башлай. Қозан музыка гимназисінде оқи. Мәскәу консерваториясы аспирантурысын тәмамлай. София Губайдулина 100-ден артық симфоник әсер автора. Театр, фильм, мультфильмнар үшін музыка ижат итә. Музыка өлкәсінде Нобель премиясы дәрәжәсіндәге Polar Music Prize бүләге иесе. Композитор 90-шы еллардан бирле Германияда яшәп иҗат итә. Ватаны Татарстан белән элемтәне өзми. Бу аның музыкасында да чагыла. Ул татар халық көйләренә нигезләнгән. 2005-нче елда Казанның 1000 еллыгына багышланган дөнья күләм гастрольләр оештырды. 2016-нче елда Дуслык ордены белән бүләкләнә. Горжусь своей родиной. Я горжусь Татарстаном. Я горжусь городом Казань, который стал таким красивым. Это меня переполняет полностью, вся моя душа принадлежит вам. Мәсхуда Шәмсетдинова, язучы һәм композитор. Казахстан музыка училищесында білім ала. Казан консерваториясын тәмамлый. 27 яшында Советлар Союзы композиторлар бірлігіне алына. Симфоник оркестр үшін әсерлер, рок-сюиталар ижат итә. Тукай әкиятләре симфоник сюитасы, Кәҗә белән Сарык опереттасы һәм дистәләгән музыка әсәрләре авторы. Бишенче елда ул иҗат иткән музыкага Кыл Шариф мәчете тантанасы уза. Мәсхуда Шәмсетдинова 2000-нче елларда Америкага күчеп китә һәм инде 20 ел дәвамында татар халық музыкасын өйрәнү белән мәшғуль. Милләт монда. Милләтнең оятқысы монда. Милләтнең бүтән тамыры монда. Тик монда гына милләт ойша, тик милләт кенә. Монда бүтән татарга кирәкле әйберләрне, сәнгатен, экономикасын, политикасын, бүтін нәрсені тек мұндағына шіләп болады. Салих Сәйдәшев. Татар классик музыксына негіз салушы композиторларының бірсі. Қозанда туа. Кішкінәдән өк музыка білән қызықсына башлай. Қозан музыка училищесін тәмамлағаш түрлі жанрларда күйлер ижат итә. Үзін сәләтлі пианист һәм дирижер боларақ та күрсәтә. Совет армиясы маршын яза. Салих Сәйдәшев татар халқының милли күйләрен, халық композиторлары иҗатын, күп ғасырлық музыка әткәрләрен берләштерә. Казанда зур концертлар залына аның исеме бирелгән. Халқыбызның иң яраткан спектакльләренең берсе Зәңгәр шәлгә дә көйне ул яза. Нәжип Жиханов, танылған композитор, мүғалим, жәмәғәт эшлеклесе. Уральск шәһәрендә туа, Казанға күченеп килә. Мәскәү өлкәсендә музыка техникумын тәмамлый. Аның беренче иҗат җимеше булган симфонияны ТАССР-ның Дәүләт филармониясы ачылышында башкаралар. Нәжип Жиханов татар опера һәм балет театрының сәнгать җитәкчесе була. Аның тәкъдиме буенча Казан консерваториясенә нигез салына. Ул 8 опера, 3 балет, һәм күп кенә симфоник һәм камера оркестрлар өчен музыка авторы. 30 елдан артық Советлар Союзы композиторлар берлеген җитәкли. СССР-ның социалистик хезмәт герои исеменә лаяк. Композитор должен малым, как сказать, о многом. Многом. Если ему удается как-то вот это задачу малым сказать большой, да, и песни часто становятся популярными.